Батырлар бәйгесенә килеп җиттеләр. Рәхмәт аңа. Районда әлбәттә башлы булып эшләгәндә көрәшкә игътибарын сүндермәгән киресенчә. Татарча көрәш буенча республиканың үзәге ясалган. Көрәш дәвам итә. Азгына серлектән Рузилга ни балда бара. Бергәнүр. Бер гол ятышып Рафаэль Хасанов үзенең исемен куйып Биектауда узган Муса Җәлил истәлегенә турнирда язып калдырды. Республиканың иң дәрәҗәле бәйгеләрендә чемпион исемен яулады. Беренче тренеры Ринат Гиламовны калмыйча булдыра алмыйбыз. Әлбәттә, яшь аермаларда шактый 9 яшькә өлкәнрәк Рузил яшьлек белән тәҗрибә көрәшә дип әйтсәк тә була. Рузил Ганиев, Рафаэль Хасанов. Исәп бергә-бер 1 минуттан аз гына артыграк вакыт калып бара. Исәп бергә-бер, ләкин өстенлек Рафаэль Хасанов. Ягында бал исәбенә. Икеге Рузил Ганиев. Вахты бытаулы, давай! Үшінші кезеңде һәм шиста җиңүләрендә Ганиев Рузилга әлмәт сатады. 65 грамда